Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Ахмеджанов Рәшит Рәис улына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны бер туган сеңелләре Рәйсә, Румия, киявләре Фатих һәм Инсан, яраткан племянницасы Иркә котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез 1961 елның 16 сентябрендә гаиләдә беренче көтеп алынган, яраткан балалары булып дөньяга туа. Кечкенәдән үк ул бар кешеләргә карата да йомшак күңелле, михербанлы, һәр вакыт ярдәмгә ашыгучан булып үсә. Үзеннән соң туган ике сеңлесе өчен бар яклап та үрнәккә куярлык булган өлкән абый була ала. 8-нче сыйныфны тәмамлап, бала чактан ук хыялланган Сызрань шәһәренең медицина училищесына укырга керә һәм аны тәмамлап, Волгодонск шәһәренә күчеп китеп, үз һөнәре буенча эшли башлый. Бүгенгесе көнгә кадәр ул үз сайлавына тугрылыклы калып, ашыгыч ярдәмдә намуслы килеш хезмәт итә. Быелгысы елны медицина тармагы эшчеләр көнендә үз эшен дәрәҗәле килеш яратып башкарганы өчен рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Үз эшен яратканга күрә, ул һәр кешегә карата да бик йомшак караш, җылы сүз белән мөрәҗәгать итеп, бар авыру адәм балаларына да дәва таба ала. Бу гомер барышында иң олы бәхете аның ул бердән-бер кызы, үзе сыман күркле булган племянницабыз Дашыбыз бар. Абыебызны бәхетле итеп, ул да инде олыгаеп, ике татлы оныгы Амина һәм Милананы бүләк итте. Кадерле абыебыз, тормышның бар ягыннан да өлгерергә тырышасың. Дөньяны куа-куа, менә сизми калдың шундый олы юбилееңа җитүеңне дә. Ләкин син һаман шундый ук яшь, дәртле, гел эшләргә генә омтылган кеше булып торасың. Безнең якыныбызны тормыш җиле туган якларыннан бик ерак алып китте. Язмыш бездән еракларга алып китсә дә, туганлык җирләребез нык булып, арабыз өзелми яшибез. Шөкер, кардәшлек хисләрен саклап калырлык ачык күңелле һәм киң йөрәге безнең юбилярның. Аның гаиләсе, кылган эш гамәлләре белән без горурланып, аларны гел сагынып һәм кунакка кайтуларын көтеп яшибез. Якыныбыз, рөхсәт ит матур юбилеең белән котларга. Сиңа чын күңелдән исәнлек-саулык, кояштай озын гомер һәм олы бәхетләр телибез. Бала оныкларыңның хәсрәтен күрмичә, матур гомер ит. Сөеклебез, бар башлаган эшләреңне җиренә җиткерә ал. Шундый ук ачык күңелле, туры сүзле булып кал. 60 яшь, ул күп түгел бит, тик гомернең уртасы. Әле тагын шуның кадәр тик яшәп утырасы. Бәхетләрең тулы булып, якыннар янда булсын. Гомерләрең җырлар сыман матур агылып торсын. Бел, кадерлем, безнең өчен син якын кардәшебез. Гөрләп торсын, гел уңышлы булсын һәрбер эшегез. Синдәй акыл белән тулган ир-ат санаулы була. Бүген туган көннәреңдә җырыбыз бүләк була. Хөрмәтле Рәшит Рәисович, юбилейлы гомер бәйрәмегез мөбарәк булсын. Алда яңгыраган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Син минем туганым, мин синең туганым, без туганнар бер үк нәселдән. Сиңа тарта күңел, синең белән җиңел, туган булгач рәхәт яшәргә. Ярый әле син бар, ярый әле мин бар, ни хәл туганым дип яшәргә. Узак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрни белмим нишләргә. Ярый әле син бар, ярый әле мин бар, ни хәл туганым дип яшәргә. Узак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрни белмим нишләргә. Син минем терәгем, мин синең терәгең, яшәсәк тә төрле төбәктә.
gül şeşegini koyar, jimirlep koyar. Doğan yaşı her şah yürekte. Yar yelesin bar, yar yelemin bar. Nihal tuğanım deyip deşerge. Uzak kureşmesek, haller beleşmesek, yürek erdi bilmeyim nişlerge. Bayanlar Karina Advaliyev, Razil Kamalov. Birgalashib jirlik qilyapti. Har vaqtda so'y do'st tugan bo'lib yasharga nasib etsin. Yar yele sin bar, yar yele min bar. Nihal tuganım deyip deşerge. Uzak kureşmesek, haller beleşmesek, yürek ermey bilmeyim işlerge. Yar yele sin bar, yar yele min bar. Nihal tuganım deyip deşerge. Uzak kureşmesek, haller beleşmesek, yürek ermey bilmeyim işlerge. Uzak kureşmesek, haller beleşmesek, yürek ermey bilmeyim işlerge.